Ленар, мен айтам инде ничек кинәт килеп керде, шулай кинәт китеп тә барды. Эш көн эчендә таныштык. Ул танышу кинәт булды минем тормышымда. Чөнки ул вакытта мин әни белән без икебез генә яшәйдек. Әтием инде китеп барды ул вакытта. Безнең арабыздан һәм мин ике эштә эшләп, әнинең шулай ук әти киткәч сәламәтлеге капшап, менә ул инде кәйфе дә начар иде аның. Ничектер әйтер идем, бөтен тормышның йөге, авырлыгы миңа күчте. Һәм миңа ничектер теге егетләр турында уйларга, каядыр анда ниндидер анда очрашуларга, ниләргә йөргә вакыт калмады. Мин ике эштә эшлидем. Һәм әни ул вакытта больницага эләкте. Эштән соң кайтып әни янына больницага чабадырым. Шуңа күрә менә әйтәм бит, егетләр турында уйларга вакыт та булмады. Ләкин алар булды инде, булмады түгел, ләкин андай теге кияүгә чыгарлык булмады дип әйтер идем инде. Шуңа бер көнне бер таныш кызым миңа шалтыратты да, менә бер егет бар әле, синең белән танышасы килә ди. Мин әйтәм, белмим дә инде нәрсә дип әйтергә, әни инде, әнинең аның инде бик зур максаты иде мине кияүгә биргә. Ул күрәсен үзенә күрә борчылгандыр инде, үзе китеп барса мин ялгызым калырмын дип, чөнки минем бер туганнарым беркем дә юк. Шуңа инде ул бәлки үзенең китәсен ничектер сизгәндер дә. Һәм инде аның менә иң зур максаты иде мине кияүгә биргә. Ул инде һәр вакыт миңа шуны инде башыма кайчан чыгасың инде, менә шулай теге җегетләрең дә юк дип кыз шалтыраткач инде мәйтәм нинди җегет тагын. Менә ул монда отпускка кайтты, ул үзе офицер, хәрби, һәм инде монда Казанга отпускка кайтты да, менә аңа тиздән китәсе бар. Сине фотода, кассетада күрде. Ул вакытта минем беренче кассетам чыккан иде инде. Аларга кунакка килеп, менә мине кассетада күреп инде ул танышасы килде. Ярый, әйтәм, әйдә, танышып карыйк инде дим. Шуннан сөйләштек, бер көнне инде, шул 1 ноябрьгә туры килде ул. 1 ноябрьдә мин килергә тиеш идем ул кызга өйнә. Ул визажист иде, ул әйтәйин башта миңа кил, мин сине бераз биләнеп, нитеп инде матурлатып куям иде, ул безгә килер. Аннан соң ул кызның җегете Ленарның ике туган энесе булып чыкты. Аның 28 яшы, аңа инде шулай ук әти-әниләре кайчан өйләнәсең, һәм ул монда үз яннарысын сөйләдем, аның көн саен кем белән булса да таныштырдылар. Это менә шундый отпуск булды. Көн саен ул свиданиеларга җирде. Һәм инде шул сөйләшкән көнне 1 ноябрьдә мин килдем Гөлнарага, бик каушыйм бит инде. Хотя мин каушый торган кеше түгел бугай инде, теге җегетләр белән бик җиңел генә таныша торган кеше. Монда мин ничектер барыбер дә каушата бит инде, бер күрмәгән, белмәгән кеше белән. Һәм инде ярар, бизәндерде мине, звонок ишеккә төгәл сөйләшкән вакытта килде. Һәм килеп керә, әле дә хәтерлим, килеп керә, кап-кара пәлтә белән, туп-туры басып тора инде, шундый үзе күзләре ялтырый. Һәм Ленар ул бик шат юмор хисе бик нейде анда, бик бай. Ул бик тиз кіріп кетәдір, любой обстановкаға, теге менә табадыр уртак сүз, сразу сүзне башлап җибәрә алды. Һәм инде ничектер менә үз-үзеннән без сөйләшеп киттек, бер нинди уялу да булмады. Без 100 ел белгән кебек бер-беребезнең шулай аралаша башладык. Шуннан без киттек хәзер ул вакытта бит инде бу бит 1997 ел. Ул вакытта машиналар да юк. Без троллейбуста сөйләштек, хәзер барырга Джузеппе дигән иң беренче кафе иде, пиццерия безнең университетский урамында. Без шунда сөйләш, уйлаштык инде, хәзер шунда киттек. Һәм ул көнне ул мине затты игә хәтле, һәм мин игә хәтле, квартирага хәтле аны заттырмадым. И башында гына, шунда без саубулаштык. И башында гына. Туктарым әйтәм, мин моңа бөтен карталарымны раскрывать итмим әле. Аны бераз тикшерергә кирәк.
Икенче көнне без монда ук очрашырга сөйләштек, өй янында. Хәзер мин ярар. Мин кайтам бит инде икенче көнне. 2 эштән соң бик арылган.